Шахинур Мустафин. Июнь. Иртәнге 4. Уяттылар мұңнар. Үздіріплер қышлар сайраша, бірсін уздырға тілеп, концерт бире. Хикмет тамаша. Бит мұннан бик көп еллар әлек, башланыпла кеткен зур суғыш. Әлек болған күпме илдәшләрем, синең үшін, ватан һәм тормыш. Иртәнге 4. Һич тә йоклый алмыйм, шаһит җаннар мине уята. Торыгыз тор, әле дә сугыш бара. Бу җиһанда һәрбер тарафта. Тыныч яшәүләргә ни җитәсең? Шуны аңламыйлар һаманда. Үздерепләр сандугачлар сайрый. Кайчан килер тыныч замана? Чакыралар безне онытмаска яу кырында ятып калганнар. Алар күпләр. Сандугачлар сайрый. Замандашлар. Мине аңлармы?